Республикада күп кар яуы һәм буран чыгу сәбәпле барлык районнарда шторм кисәтүе игълан ителде. Татарстанда көчле Атлантик циклон хакимлек итә синоптиклар. А по видео включаешь, кому все видно. Шәһәр эчендә тынычрак трассага чыксаң, хәл тагында катлаулана. Татарстан буенча бер тәүлектә һава торышы аркасында килеп чыккан аварияләрдә инде 5 кешенең гомере өзелгән. Юл иминлеге сагында торучылар бик кирәк булмаганда юлга чыгудан тыелып торырга куша. Манда нормально в городе. Мен Исказейден автобус белән килдем, на поле везде метет. Күз күрергә там нету видимости. Тыелып торабыз Исказей белән арасында гына. Менә бүген просто пенсию задержали, шуңа гына килдем Исказейден Жаңазейгә. Без пенсионерга нәрсәндә җирләргә, туда магазин рядом. Туда-сюда шәһәр арасында җөрмибез без. Иртән үз транспортында эшкә китүчеләргә дә яуган кар кыенлыклар тудырды. 3 көн эчендә зур көртләргә кадәр барлыкка килде. Тимер атны кабызып тиз генә кузгалам диме. Бу табигатьнең үзенең бер ямьлелеге бар, әйме кар, кыш, буран. Әмма ләкин һәр юлга чыгарга тәкъдим ителми. Юл хезмәтләре дә көчәйтелгән режимда эшли. Шушы 3 көндә Татарстанда айлык явым-төшемнең 78% яуган. Берәүләр якын көннәрдәге һава шартларын кабул итә алмаса, икенчеләр кар буранга сөенүләрен яшерми. Беләсезме? Менә топ-туры гына әйткәндә, бүгенге көн минем өчен это радость, потому что мою молодость вспоминается. 12 километр иде ул. Менә шушындай погода, ул соңгы елларда гына шулай булды погода. Бу настоящий кыш свежий, менә дигән. Бик әйбәт, бик яхшы, бик шәй. Утырмыйбыз, ни за что утырмыйбыз. Бундый погодада наоборот гулятергә чыгабыз. Синоптиклар фаразлавы буенча карлы һава торышы атна ахырына кадәр дәвам итәчәк. Температура төнлә 5-15, көндез -2-дән алып -6 градуска кадәр салкын булачак. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.